Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Катгый контроль, НАТО илләреннән күзәтүчеләр, күп кенә акциялар һәм бәйрәм программасы. Россия президентын сайлаулар тәмамланды. Ират һәм 5 айлык бала түбәдән кар төшү сәбәпле зыян күргән. Прокуратура тикшерү үткәрде, әлеге хәл буенча җинаять эше кузгатылды. Югалган кешеләрне эзлибез. Еще во время городских поисков очень распространено это торговый центр. Эзләү коткару отрядлары кешеләрне ничек табалар һәм үзеңә ничек югалмаска. Россия Федерациясы президентын сайлаулар тәмамланды. Бу уңайдан Тимур Нугуманов Әлмәт һәм Әлмәт районы халкына социаль шелтер аша мөрәҗәгать итте. 3 көн дәвамында шәһәрдә һәм районда сайлауга килүчеләрнең югары саны теркәлгән. Бу әлмәтләрнең илебез язмышы белән кызыксынуларын күрсәтә. Сез мөһим сәяси вакыйгадан читтә калмадыгыз һәм актив гражданлык позициясын күрсәттегез. Иртәдән алып кичкә кадәр сайлау участокларына килдегез һәм тавыш бирүдә катнаштыгыз дип билгеләп үтте район башлыгы. 3 көн дәвамында участокларда бәйрәм рухы хөкем сөрде. Әлмәттә барлыгы 116 сайлау участогы эшләде. Тавыш бирү барышын чит илләрдән килгән күзәтүчеләр дә бәяләде. Район башлыгы хукук саклау органнары хезмәткәрләренә аерым мөрәҗәгать итте. Ул участокларда тавыш бирүчеләр өчен уңайлы һәм имин шартлар тәэмин иткәннәре өчен рәхмәт белдерде. Әлмәттә 5 айлык бала һәм 33 яшьлек Ират кар төшү сәбәпле зыян күргән. Әминов урамындагы торак йортның 10нчы катындагы балконның түбәсеннән бузлы кар өзелә. Шул ук йортта балалар табибы офисы урнашкан. Анда әнисе зыян күргән сабыйны кабул итүгә алып килгән. Тикшерү комитеты җинаять эше кузгаткан. Вот, пожалуйста, Аминова 6, сейчас трясусь, вызвала скорую. Мужчина выходил, на него упала целая глыба. Әлеге кадрларда Иратның хәрәкәтсез ятуы күренә. Моннан тыш 5 айлык бала да шул ук кардан зыян күрә. Ул коляскада була. Фаҗига нәтиҗәсендә баланың баш миенә зыян килә. Ул нейрохирургия бүлегендә реанимациядә. Хәзер баланың хәле тотырлык рәвештә авыр дип бәяләнә. Иратка ярдәм күрсәтелгән һәм ул өйгә кайтарылган. Бозның кайдан төшкәнен билгеләү мөмкин түгел. Әминов урамындагы 6нчы йортның түбәсендә һәм аңа иң якын йортларда хәзер кар юк. Шәһәр хакимияте мондый хәл кабатланмасын өчен профилактик чаралар күрелгәне турында хәбәр итте. Сразу же после этого инцидента было поручение. Бу вакыйгадан соң барлык йортларны тикшереп узу бурычы куелды. Тротуарга кар төшү куркынычы булган 189 йорт бар. Бүгенге көндә 142 йорт тулысынча чистартылган, 47се кала. Алар янындагы тротуарлар тасмалар белән уратып алынган. Эш дәвам итәчәк. Кар чистарту өчен җаваплы подряд оешмасының 58 яшьлек вәкиле тоткарланган. Тикшерүчеләр судка гаепләнүчегә карата сак астына алу рәвешендә сак чарасы сайлау турында ариза белән мөрәҗәгать итәләр. Бу вакыйганың барлык шартларын ачыклауга юнәлдерелгән тикшерү эшләре алып барыла. Җинаять эше шәһәр прокуратурасы контролендә. Ел башыннан Әлмәттә 100дән артык мошенниклык очрагы теркәлгән. Җирле хукук саклау органнары сүзләренчә, нефть башкаласы бу күрсәткеч буенча рәсми башкалага якынлашырга тора. Ел сайын теркәлгән җинаятлар саны буенча бу 2000дән артык шәһәр зур күршеләр белән бер дәрәҗәдә бара. Хукук саклау органнары вәкилләре кырыкалдарларга каршы торуның гомуми стратегиясын эшләп чыгарыр өчен шәһәр активы белән очрашты. Через эти коды доступ. Дәүләт хезмәтләренә кереп кредитлар җыялар, аннары кеше белән элемтәгә Ичке эшләр министрлыгы яки ФСБ хезмәткәре чыга. Хәтта WhatsApp аша ялган таныклыкларын да җибәрәләр. Узган ел нәтиҗәләре буенча Әлмәт алдаулар саны буенча ышанычлы рәвештә лидерлык позициясын алды. 2024 елның 2 аенда 101 очрак теркәлгән инде. Чагыштыру өчен халык саны буенча Әлмәттән күпкә зуррак булган Түбән Камада 109 җинаять. Раскрываются они нечасто. Мондый җинаять эшләре сирәк ачыла, чөнки күбесе чит илләрдән башкарыла, ләкин мошенниклар тузагына эләкмәс өчен гади алгоритм бар.
Hukuk саклау органнары мәгълүматлары буенча кырык-алдарларны иң беренче чиратта сөйләшү алып бару манерасы буенча төгәл билгеләргә мөмкин. Алар тиз сөйләшәләр, сүз кыстырырга ирек бирмиләр диярлек. Хәзерге вакытта халыкның һәр катламы өчен үз схемасы бар. Пенсионерлар өчен сезнең туганыгыз бәләгә эләкте дигән схеманы кулланалар. Урта яшьтәгеләр өчен биржада тиз табыш ала торган сайтлар. Яшь үсмерләрне ешрак җинаятьчел төркемнәргә җәлеп итәләр, узган ел алар тагын да алга киттеләр. Инфраструктура объектларын яндыру өчен гражданнарны җәлеп итә башладылар. 2 ай эчендә хукук саклау органнары судка 21 җинаять эше тапшырган. Нәтиҗәдә 12 кеше җәза алган. Координаталарны танып, ничек штабка тапшырырга, югалган кешене эзләгәндә нәрсәгә игътибар итәргә һәм ничек үзеңә югалмаска. Буларның барысына да Лиза Алертның эзләүчеләре өйрәтте. Әлмәт шәһәре паркында эзләү-коткару төркеменең яңа волонтерлары өчен укулар узды. Еще во время городских поисков очень распространено это торговый центр, походы в торговый центр. Дмитрий Шаллыдан килгән. Үзенең ял көнендә ул яңа потенциаль эзләүчеләр өчен мастер-класс үткәрергә карар итә. Ират менә инде 4 ел Лиза Алерт командасында, барысы да баланы эзләүдән башланып киткән. Дмитрий Агеев сүзләренчә, эзләү-коткару эшләре полицияга гаризадан башлана. Отрядта төрле юнәлешләр бар һәм волонтерлар бик кирәк. Бу мастер-класста Әлмәттән, Леногорскидан һәм Ознакайдан 7 яңа укучы катнашты. Просто попробуйте. Бер тапкыр булса да килеп карагыз, без үткәргән чараларга килегез, эзләүләрдә катнашыгыз. Беренче тапкырдан соң ук бу сезнекеме, юкмы икәнен аңларсыз. Эзләү сезоны җылы көннәр килү белән башланачак, әлегә отряд яңа килүчеләрне өйрәтергә тели. Әлмәттә билгесез кешеләр балага һөҗүм иткән. Бу вакыйга турында шаһитлар хәбәр итә. Җирле халык сүзләренчә, барысы да узган атнада пәнҗешәмбе көнне көндезге сәгать 3-тә 3-нче поликлиника янында булган. Шәһәрдә әлеге хәлнең шаһитларын актив эзли башлыйлар. Якынча 1 ел элек бу микрорайонда шундый ук вакыйга булган. Ул вакытта психик яктан сәламәт булмаган хатын-кыз мәктәп укучыларына һөҗүм итә. Аның мәҗбүри дәвалануга мохтаҗ булуы ачыкланды. Полициядә яңа факт буенча гариза бар. Хәзер бу хәлнең шартларын хукук саклау органнары өйрәнә. Җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Узган ялларда югары хоккей лигасының плей-офф көндәшләре Нефтяник һәм Курганнан Заурали командаларының 2 очрашуы узды. 2 матчта да әлмәтләр җиңү яулады. Шимбә көнне җиңүче овертаймда гына билгеләнде. Әлмәт уенчысы Максим Быков 78-нче минутта көндәшләр капкасына алка кертте. Якшәмбе көнне Нефтяник 6-2 исәбе белән ышанычлы җиңү яулый. Хәзер сериядә 3-1 исәбе. Командалар киләсе уенны 20 мартта Курганда үткәрәчәкләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.